Улы тормыш белән яшибез, бөтенебез дә бергәләп. Улы тормыш белән шактый күп уртак көч белән эшләдек. Рәхмәт әйтәсем килә. Район халкы исеменнән республикабызның җитәкчесенә, рәисенә, президентына, хөкүмәткә, дәүләт советына, алга таба да шушы эшли торган программалары дәвам итсеннәр иде. Yıllar tezerek tынычлансын, егетләребез исән-сау җигеп безгә кире кайтсыннар дип әйтәбез. Бу сайын ел сайын менә китап сөю эшләр көне булып тора инде дөнья күләм. Менә шушы бәйрәмне сездә үткәрергә дип килдек. Ни өчен Зурия улы, ни өчен Түбәче? Менә беләсез инде безнең республикада зур гына проектлар бара. Шул проектларның берсе модульный библиотекалар булдыру. Бу культура өлкәсендә зур казаныш булып санала. Менә сездә бу библиотеканың мотор гына эшләвен барыгызга да күрсәтеп, үзебез дә килеп карап, сезнең тормыш итү рәвешенә куанып китәргә дип җыю. Onu benim şey etmeyenler kitap bilim çıkmaz dedik. Ruhiyalım o bizden. Devlet ağaylarının şuşu kitap turunda, kitap oturunda söz kuzatılı uzuk indemeye kalsa bir ciddi görünüş. Diyarlar kaldı yatlar, küp diyarlar kaldı sazatta, evüz yarın bir yat bulavardı, evvel diye şev uzakta. Kim de ürkütmedi, bizni de korkutmasar, biz Tatar bürkütleri. Ay uzabız, yıl uzabız, matur yıllar suzabız. Üsken jirinin hujasıbız. Kilmegenbiz mında konakka. Tirilerde otli şul tufraktan, ölelerde şuluk tufraktan. Газинур Мурат şiirindəgiçə, pısqıb qına yanmışa, dürlə-dürlə, zor uşaq bulub, yanıb yaşarga nasip olsun bizge.